Исәнмесез, без сезне Адымнар студиясеннән сәламлибез. Бу атнада Татарстан нинди вакыйгалар үзәгендә яшәде? Алдагы ярты сәгатьтә бергәләп сөйләшербез. Татарстанда БРИКС сәгате сугар чак җитә. 22 октябрь Казан тарихында яңа чорны башлый. Саммитның зурлыгын, аның дөнья сәясәтендәге әһәмиятен без бәлки күз аллап та бетермибездер. Әмма 2 көннән безгә Кытай, Һиндстан, Гарәп Әмирлекләре, Төркия һәм башка дистәләгән дәүләтнең башлыклары килү бер яктан оешманың абруен күрсәтсә, икенчедән президентларның Россиядә юкка гына җыелмавын аңлыйсың. Аларның сөйләшер сүзе бар. Алар саммитның төп темасы булган глобаль дөньяда дәүләтләрнең суверен үсеше турында сөйләшәчәк. Бу атнада Владимир Путин БРИКС илләре белән җиделек берлегенә керүче дәүләтләрнең икътисадын чагыштырды. Соңгы 10 елда дөнья икътисадында өстәмә үсешнең 40%-ын БРИКС дәүләтләре дә тәэмин иткән. 2023 елда аларга җитештерү күләменең инде 37% туры килгән. Без бу гаять дәрәҗәле вакыйганың Казанда уздырылуында, аңа ышанып тапшырылуында бик әһәмиятле эзлеклелек күрәбез. Татарстан җитәкчелеге республиканың яңа тарихында хәтта үз конституциясын кабул иткән чорда ук халыкара мөнәсәбәтләрне үсешнең бик мөһим юнәлеше итеп кабул итте. Шушы элемтәләрне җайлады, үз вәкиллекләрен ачты. Президентның һәр вакыт халыкара мәсьәләләр буенча киңәшчесе бар иде. Соңгы елларда исә багланышлар яңа дәрәҗәгә чыгып, икътисади нәтиҗәсен бирә башлады. Рүзәл Шәрипов БРИКС вакытына күчкән Казанның мөхитен тоеп кайтты. Ел ярымнан артык көткән вакыйганы көнләп түгел, сәгатьләп санарчак. Бу атнада без аның мөхитен тоя башладык. Башкала үзәгендә төзүчеләр кайнаша, очрашулар билгеләнгән залларда люстрларны эләләр, ут, тавыш килиләр. Казан Кремле бу БРИКС илләре саммиты вакыйгаларының нәкъ үзәге булырга охшаган. Әлегә анда туристлар өчен юл ачык, әмма киләсе атнада анда бары тик рәсми делегацияләр генә йөри алачак. Әлегә сарайларда БРИКС илләре президентларының төп очрашулары узар дип фаразлыйбыз. Яңа мәгълүмат буенча Казанга 24 ил президенты һәм 9 дәүләт башлыгының урынбасары килергә тиеш. Әлегә тулы составны сер итеп тоталар. Әмма Владимир Путин Кытайдан Си Цзиньпин, Гарәп Әмирлекләреннән Мөхәммәд бен Заид Аль-Нахаян саммитта катнашачагын әйтте. Гомумән 20 мең кунак киләчәк. Бүген алар урнашачак отельләрдәге дөнья сәгатьләрендә саммит вакытын сугуны көтә сыман. Бу тарихи вакыйганың шаһиты булыр өчен Казанга махсус килгән туристлар бар. Казань — это идеальное место для проведения международного саммита. Она вся такая международная. Bizning Казан бик тә үзгәрде, матурланды. Ничектер настроением күтәрелә, күңелем күтәрелә. Шушы бөтен дөньяга ничектер бергә иштырырга бик күп ни кычкырттылар. Менә шунысы яхшы. Установление связей с арабскими, восточными странами, Латинской Америкой. Думаю, все будет хорошо. Гости будут довольны. Великолепно Казань. Жемчужина. 这是我第一次来喀山. Бу гаҗәеп урын, бай тарихлы һәм заманча шәһәр. Казанга бүген килдем, монда саммит мөхите хөкем сөрә. Казан гадәттәгечә кунаклар өчен зур утлы тамаша әзерли. Моның өчен Кремль диварлары янында шушындый зур җайланмалар барлыкка килгән инде. Шушы тарихи диварларда инде берничә көннән һәр ил вәкиле үзенең милләтенә бәйле бизәкләрне күрә алачак. Ратушада саммитның беренче көн вакыйгалары узарга тиеш. Шул исәптән ачылыш тантанасы да менә хәзер күрүебезчә монда керү юлы җиһазландырыла. БРИКС сурәте төшерелгән илмә такталар белән барсында бизәп чыгалар. Казан Экспо 80 мең квадрат метрлык бу халыкара күргәзмәләр залының буш торганы да юктыр. Гадәттә Татарстан кабул итә торган барлык масштаблы чаралар нәкъ менә шушында оештырыла. БРИКС илләре саммиты вакыйгалары узачак төп урында шушы, әмма бу кадәр дәрәҗәле кунакны хәтта бу бинаның да моңарчы кабул иткәне юк иде әле. Бүген залларда төзүчеләр өстәл, декорацияләр кыра, берничә көннән монда дөньяны яңа принципларга таянып кору турында сөйләшәчәкләр дип фаразлыйлар. Күп полярлы дөньяның әһәмияте, бәйсезлек һәм үзара хөрмәткә нигезләнү, иминлек һәм үсешнең төрле яктан тәэмин ителүе. Соңгы елларда барган хәлләр, вазгыятьләр, аларга берникадәр рәвештә Казанда нокта куйларга тиеш. Көнбатыш кына түгел, монда көнчыгыш илләрендә алар хәзер үсеп җиткәннәр, индустриаль икътисади яктан алга киткән илләр хәзер, мәсәлән, Кытайны алсак, Һиндстанны алсак, һәм бу илләрнең табигый бер берләшүе монда Казанда булачак. Бәлки әле бүгенге көндә үзгәрешкә дучар була торган илләргә әлбәттә ярдәм итәчәк һәм бергә кулга кул тотынып аларның экономикалары
вазифаларын арттырып, һәм бүгенге көндә геополитик картада зур вазифалар башкарырга ярдәм итәчәк дип уйлыйм. Бүген Казан Экспоның икенче бер бүлмәсендә кайнашкан төзүчеләрне тәрҗемәчеләр алыштырачак. Рус, инглиз, Кытай, Португалия, Һинд һәм гарәп телләре. Саммитта кунаклар аралашачак, төп 6 тел шушы. Моннан тыш тагын 10га тәрҗемә алып барылачак. Бу БРИКСка кушылырга теләгән илләр саны күп булуның тагын бер билгесе ди сәясәтчеләр. Инде бүген ул җир шарында яшәүчеләрнең 45%-ын кулачлый. Бу дәүләтләр дөньядагы кара алтынның 40%-ын чыгара. Саммиттан соң үсеш дәвам итәргә мөмкин. Владимир Путин БРИКС илләре матбугаты мөхәррирләре белән очрашуда шулай дип белдерде. 30 стран на сегодняшний день изъявили желание в той или иной степени сотрудничать вместе с БРИКС, так или иначе присоединиться к деятельности организации. Поэтому мы должны вместе со всеми членами организации внимательно посмотреть, как относиться к расширению. Точно совершенно мы никого не будем отталкивать, точно совершенно двери открыты. Как выстроить эту работу, это мы с коллегами, с моими друзьями в Казани, когда встретимся, обо всем поговорим. Казан бүгінгі күнде Россиядағы ең актив рәвештә алда баручы шәһәрләрнең берсе булып тора. Шул исәптән гуманитар, әйтеп киткәнчә, гуманитар һәм мәгариф проектлары Казанда тормышка ашырыла. Казан көнчыгышка тәрәзә дип әйтергә булганы, шул Петр беренче сүзләре белән файдалансак, үзенә күрә бер хаб дип кабул итәргә булган. Татарстан аша, мәсәлән, икътисадта килә, икътисади мөнәсәбәтләр дә башланган. Мәсәлән, Үзбәкстанны алсак, Иранны алсак, берникадәр Төркиядә, алар Татарстан аша эшләргә тырышалар. Без журналистлар саммит вакыты белән яши башладык инде. Гомумән бу көннәрдә Казанда 59 илдән 2000-нән артык журналист эшләячәк. Иң зур төркемнән Кытай һәм Һиндстаннан булыр дип көтелә. 这里是喀山市政府的大厅，在金砖峰会期间，一系列重要活动。 Беренчеләрдән булып Казандагы мөхиткә чумган журналистлар да Кытайдан иде. Алар үз ил тамашачысына Татарстанның саммитка тулысынча әзер булуын җиткергән инде. Татарстан и сам город Казан привлекает. Казан халыкны беренче чиратта мәдәнияте белән җәлеп итә. Кытайда моны яхшы беләләр. Татарларның төп символы Ак Барс. Татарстанда Казан су елгасы агуын беләбез. БРИКС илләр саммиты безнең илләр арасындагы элемтәләрне ныгытуына ышанабыз. Тарихи вакытта яшибез. Тарихи саммит бусагасында торабыз. Һәм ул тарих дүшәмбедән языла башлый. Рүзәл Шарипов, Рания Абдрахманова, Алмаз Зияддинов, Гадел Миндубаев, Адымнар. Кунак килер алдыннан без бүтін эшне аның күңелен күрерлек итеп планлаштырабыз. Монда да шулай. Менә бу атнада Казанда иң популяр шаяру «Давайте после БРИКС». Әйдә БРИКС узгач яме атнаның канатлык ибарәсенә үрелде. Чөнки киләсе атна буе безгә шәһәрдә кертелгән чикләүләрне истә тотып, БРИКС режимында яшәргә туры киләчәк. Үзгәрешләрнең иң зурысы транспорт хәрәкәтенә кагыла. 24 дәүләт башлыгын саммит утырышларына илтеп җиткерү, гомумән делегацияләрнең үзлексез хәрәкәтен тәэмин итү өчен иминлек чаралары күрелүен истә тоту зарур. Рания Абдрахманова репортажы. Беренчеләрдән булып Оренбург трактының менә шушы өлешен яптылар. Айрым алганда бу Җиңү проспектыннан алып Академик Парин урамына кадәр булган эчке юл, ягъни тыю Оренбург трактының төп трассасына кагылмый. Эчке якта йөрергә ярамый дигән менә шушындый юл билгесе куйганнар инде. Үзәккә таба барганда шуңа игътибар итәргә мөмкин. Урамнарның як-ягы БРИКС символикасы белән бизәлгән һәм алар Россия әләме төсләрендә. Хәзер без Петербург урамына килеп җиттек. Монда да нәкъ Оренбург трактындагы кебек тыю гамәлдә, ягъни Суконная урамыннан башлап Назарбаев урамына кадәр менә шушы өлеш хәрәкәт өчен шикләнгән. Кайбер урамнарда автомобильләр өчен хәрәкәтнең схемасы үзгәрә. Әйтик, Яңа Савин районыннан Үзәккә Миллениум күпраша барырга җыенасыз икән, алга таба 7 чакрым араны бары тик турга гына барырга рөхсәт икәнне истә тотырга кирәк. Күпердән алып Габдулла Тукай урамына кадәр бары тик турга гына хәрәкәт итәргә мөмкин.
Вишневский һәм Назарбаев бурамы буйлап та әлеге кагыйдәләр гамәлдә кала. Ягъни әлегә моннан уңга борылырга ярый, әмма 3 көнгә тыелачак. Бу хактагы, ягъни бары тик алга гына хәрәкәт итәргә ярый дигән юл билгеләрен урнаштырганнар инде. Алар әле капланган, әмма БРИКС саммиты барган көннәрдә нәкъ менә шуларга игътибар итәргә кирәк булачак. БРИКС саммиты барган көннәрдә Казан үзәге автомобильләр күплегеннән түгел, әһәмиятле вакыйгалардан кайнап торачак. Моның өчен үзәкнең 7 урамын 3 көнгә 22, 23 һәм 24 октябрь көннәрендә ябачаклар. Менә без хәзер Карл Маркс урамы буйлап барабыз. Әлеге урамда хәрәкәт шулай ук шикләнгән булачак. Монысы Пушкин урамы, аны да өлешчә ябачаклар һәм әнә тегендә Кремль урамы, анда да өлешчә хәрәкәт шикләнәчәк. Шикләү хәрәкәткә генә түгел, муниципаль парковкаларга да кагыла. Шәһәр буйлап 70 урында машиналарны калдырырга ярамаячак. Менә без хәзер мисал өчен университет урамында һәм әлегә биредә һаманда машиналар тора. Тик БРИКС саммиты барган көннәрдә монда эвакуаторлар эшләячәк. Бүгеннән алып бер атна дәвамында авырлыклары 5 тоннадан артып киткән автомобильләргә кайбер урамнар буйлап хәрәкәтләнү тыела. Шикләү иртәнге 6-дан кичке сәгать 9-га кадәр гамәлдә һәм нигездә ул Мехшилар, Девитаев, Кызыл Татарстан, Мәҗит Гафури урамнарына кагыла. Шикләүләргә җәмәгать транспорты да җайлаша. 3 көнгә Казан автобуслары маршрутлары схемасы үзгәрәчәк. Бу 10-нчы А, 30-нчы, 35 һәм 35-нчы А маршрутларына кагыла. Әлегә алар шәһәр үзәге буйлап йөри, әмма БРИКС саммиты барган көннәрдә Вишневский һәм Назарбаев урамнары буйлап хәрәкәт итәчәкләр. 22 һәм 89 маршрутлы автобуслар Ленин дамбасы буйлап түгел, Миллениум күпер аша йөриячәк. 28 белән 28 А автобусы һәм берничә троллейбусның хәрәкәте 3 көнгә туктап тора. Хәрәкәт шикләнү ихтималы булган урамнарда бар. Аларны бары тик ихтыяҗ булган очракта гына ябачаклар һәм бары тик 3 көнгә генә. Айрым алганда бу Габдулла Тукай урамыннан алып Булак урамына кадәр Татарстан урамы булырга мөмкин һәм Булактан алып Дзержинский урамына кадәр Пушкин урамында хәрәкәтне шикләргә мөмкиннәр. Рания Драхманова, Данил Филатов, Адымнар. Без хәзер биразга бүленеп алабыз, аннары дәвам итәрбез. Адымларны дәвам итәбез. Татар дөньясы өчен бу атнада югалтулы булды. Халкыбыз ул патшахыз, гомере буе милләткә хезмәт иткән легендар артист Ринат Таҗетдиновны соңгы юлга озатты. Танылган шәпкенчеләр, ярты гасырдан артык сәхнә тотып, иҗатлары белән театр сәнгатен яңа дәрәҗәгә күтәрүчеләр китәләр. Алар белән зур бер чор тәмамлана. Ул хакта гел уйланыла. Татар театрының милләтне саклаудагы әле бәлки бәяләнеп тә бетмәгән роле бар. Һәм анда шәпкенчеләрнең үз урыны. Россия һәм Татарстанның халык артисты, Тукай премиясе, Алтын битлек милли театр премиясе лауреаты һәм башка дәрәҗәле бүләкләргә лаек кеше иде Ринат Таҗетдинов. Гади булып, милләтнең зыялы шәхесләре сафын тулландырган артист. Сәхнәдән китсә дә, театр белән яшәвен дәвам итте. Аның бер хыялы тормышка ашмады. Театрның яңа бинасын күрү. Театрның яңа бинасын күрәсе иде. Ринат Таҗетдинов үзе шулай дигән иде. Ачылышын, залларын күрми китте, әмма төзелешен күрде, тиздән ачыласын белде. Гомере буе театр дип янып яшәгән шәхес өчен бу мөһим иде. Театрыбызның язмышы ничек булыр икән? Бетәрме ул, я булмаса ул яңадан үсәрме? Менә шулар турында бик нык борчыласың. Чөнки вакыт үтү белән zaman үзгәрә. Президентка барып, сұрағанда, Фәрит Рафкатович белән бергә барып, аның сүзі дә бик зур өлеш алды миңа. Яңа бина. Яңа театрда директ күреп каласың дип. 60 елдан артык сәхнә тоткан артист, 100дән артык образга кергән, патшаларны да, кулларны да, тарихи шәхесләрне дә уйнаган, аларның барсы да күңелгә уелып кала дип әйтә иде Ринат Таҗетдинов. Аерым бер ролен өстен куймады, барсын да тамашачы йөрәгендә эз калдырырлык итеп башкарырга икәнен белә, шулай эшли дә. Син дахи күрше бабай. Бурасына барындан соң. Ай, тик менә шуны менә. Әнә шушы апаңына аңлап бетерми. Көзгә җилләрдә менә беренче ролем ул минем. И шушы
Бик күп әбиләрнең менә киләләр дә, ой, син ханҗар бит әле син, yemeğte diyorlar. Хәтерегездә калган ди. Сиранда гармошка белән ди белән җырлап чыгадыр инде. Алар бит шул нәрсә кала инде күбрәк. Иң башта без Казанның Шалябин фестиваленә, аннан Мәскәүнең Большойына, аннан Гранд Опера, аннан Ла Скала. Легендар Шепкинчыларның берсе, театрның әйдәп баручы артисты, 29 яшендә үк Тукай премиясенә лаек булган шәхес, алтын битлек иясе. Татар артистының Россия дәрәҗәсендә шушы бүләккә лаек дип табылуы үзе үк абруй. Ул битлекне алгач, икенче көнне үк аны театрга китереп куйган. Театрның меңләгән киемнәр, костюмнар сакланган шушы костюм цехында Ринат абыйның да киеп уйнаган киемнәре, Кара Шикмән дигән спектакле 10 елдан артык барды. Аны бик күп тамашачылар хәтерли, ярата. Анда Ринат абыйның роле дә менә шушы күн киемнәрдән чабар ролендә ул шундый көчле. Аңа ни кисә дә килешә иде. Менә монысы аның Зәңгәршәлдә, ул Зәңгәршәлдә Мингалине дә уйнады, аткараган. Соңгысы аның Шейхи бабай иде. Эшкә ничек мөнәсәбәт булырга тиеш артистның шуның ачык мисалы булды. Ул тәртип ягыннан да, ул рольгә әзерләнү ягыннан да, һәм әлбәттә инде аның үзенә күрә бер эчке культурасы бар иде. Артист кеше бит, хезмәттәшләре эше турында сөйләр дисең, алар аның кешелек сыйфатларын өстен куя. Ул килеп керер дә, елмаеп, аның бит елмаюы гына ни тора. Һәм ул нинди дәрәҗәләрдә булуына карамастан, ул шундый гади булып калды. Ринат абый миңа килгән артистка Диләфрүзгә дүрткәүгә Җәмил урынына кертеп җибәрде. Ул Марселева белән ничек сөйләшкәндер, үзе дәфтәргә язып рольне, менә монда булай, менә бу җирдән чыгасың, менә бу җирдән керәсең дип бөтенсен әйтеп, Ринат абый гөрләп барган Диләфрүздә гөрләп уйнаган җиреннән бу яшь егеткә тапшырды рольне. Партнер буларак инде искитәрлек кеше иде ул менә. Искитәрлек ул сине сәхнәдә үзе алып бара иде. Стрәп менә алып барган кебек, төртеп барган кебек алып бара иде. Һәрбер рольне җанын биреп, күңелен салып, җанын биреп, йөрәген әрнетеп уйнады. Күңелләрне татар театры, Камал театры үзенең бөек чоры белән кушлаша, алтын чоры белән, Шепкинчылар, Сәлимҗанов чоры белән бу үзенә күрә бер зур эпоха. Олыгайган сайын артка узган тормышыңа борылып карыйсың да уйга каласың. Тормыш ничек шулай бик тиз үтеп китте микән ул? Артка борылып карасаң, бай иҗади мирасы калды. Ринат Таҗетдинов тормыш юлын лаеклы узган, үз принципларына тугры булган шәхес. Сәхнәгә ул үзе белән ияртеп алып менеп китәдер безне. Аның белән шул анда нинди тарих бара? Син шул тарихта, син дә койнысың, син дә уйныйсың. Сәхнәдә уйнамый иде, ул сәхнәдә яши иде. 55-60 еллар элек 5 Ринат дигән очрашуда оештырган идек. Анда 5 Ринат, Ринат Еникеев композитор, җырчы Ринат Ибраһимов, балет остасы Ринат Ибатуллин, Ринат Таҗетдинов һәм менә мин. Менә шул 5 Ринаттан бүгенге көндә мин барсында азатып калучы кеше. Хушлашу мәрәсименә зал тутырып тамашачысы, мәдәният әһелләре, җәмәгатьчелек, республика җитәкчелеге тулы составта килде. Бөтен хезмәте шушы Камал театрында узды һәм аның зур уңышлары булды. Әлбәттә без Ринат аганы гел истә тотарбыз. Арабызның да исемнәрен, тормыш истәлекләрен безгә калдырырга тырышырга кирәк. Әгәр дә моңарчы кой ниндидер эшкә җирләре эшләнми кала, безгә аларны да төзәтергә кирәк. Ринат абыйны яратмыйча мөмкин түгел иде. Чөнки аның кешелеклелеге сәхнәгә дә калкып чыгады. Безнең Шепкинчылар, алар бу Камал театрының
соңгы бер 50-60 еллык тарихын язучылар. Хәтта инде менә бик катлаулы 90-нчы еллар дәврендә дә инде безнең рухи кыйблабыз какшаган елларда да алар менә бу сәхнәне меңләгән тамашачылар алдында дәрәҗәле, бөек сәхнә итеп тоталдылар һәм ул тарихны алар матур итеп яздылар дип әйтәм мин. Тамашачыларыбыз, милләттәшләребез күңелендә ул йолдыз әле бик озак матур булып, балкып янып торачак. Гүлназ Сайфетдинова, Алмаз Зияддинов, Рәмзил Гарипов, Адымнар. Бу якшәмбе Россиядә иң яшь, әмма инде дәүләт дәрәҗәсендә танылган бәйрәм әтиләр көнен билгеләп үтәчәкләр. Шушы уңайдан иң яңа саннар. Татарстанда матур гына күренеш бара. Күп балалы әтиләрнең саны арта. 10 ел элек андый гаиләләр 24 мең булса, хәзер 55 меңнән арткан. Бүгенге заманда ике парның берсе аерылган, тормышта стресс, киеренкелек арткан чорда, патриотик мәсьәләләр алга чыкканда, гаиләдә әти тәрбиясе мөһим дип психологлар. Ул балага яклау өчен бар дигән ышаныч бирә. Тагын бер кызыклы факт, дөньяның иң зур гаиләсе дә Россиядә яши икән. Аларны Гиннесның рекордлар китабына керткәннәр. Воронеж өлкәсеннән Шишкиннар. Александр белән Еленаның 20 баласы бар. Әмнә Татарстанның күбебезгә таныш булган күп балалы әтиләре кемнәр? Алар өчен бала тәрбияләгәндә ата кешенең роле нидән гыйбарәт? Алия Хәйретдинова репортажы. Шәмсуаровлар иҗади һәм күп балалы гаилә. Әтиләре Раил яшь булса да, аның өйдә үз кагыйдәләре бар. 10 яшьлек Нәфисә белән 5 яшьлек Әсфәндияр аларны яхшы белә. Яшь ярымлык Шәүкәт тә калышмас. Иң мөһиме өйдә татарча сөйләшү. Татарстанның атказанган артисты күп балалы булырмын дип уйлап та карамаган. Эш графигы тыгыз булу сәбәпле һәр буш сәгатьтә балалары янында. Әти ул, беләсезме, артык бик кыстылырга да тиеш түгел. Ул менә әти кирәк дигәч, мин монда дип әйтергә тиеш әти кеше. Миңгол Галиевның бер җыры бар. Кайдасың минем әткәем. Әтинең үзенең урыны билгеле бар. Менә барыгызның да башында берү, җиңел генә дөньяның кендеге буласыз килә. Тормышын иҗатка багышлап күп балалы әти булырга өлгергән шәхесләр театр даирәсендә күп булып чыкты. Тинчурин театрында андыйлар икесе дә ат казанган әти. Балалары бакчаны түгел, театрдагы репетицияләрне ярата. Сәхнәгә чыккач кызык хәлләр булгалый. Наил Гаитбаевның Нишкиевгә чыгарга спектаклен чардык. Ул гел ярып киләдер инде. Гел ярып киләдер. Шунда әле хәтерлим, мин анда Гүзәл Гайнуллина белән уйныйдырым инде. Илмар исемле персонаж, образ. Шунда Гүзәлне мин кочаклап үбәдерим битеннән. Режиссер шуңа куйган бит инде. Минем улым карап тора, бер көнне кайттыкта инде бергә әнисеннән пистолет сорый. Моның уенчык пистолеты бар. Әнисе әйтә нәрсәгә ди? Гүзәл апаны атып үтерәм ди. Әтине кочаклый ди. Безнең шундый правилабыз бар. 3 тапкыр әйтелә генә, мәсәлән, балалар, уенчыкларыгызны җыйгыз, аннары ашарга төшәбез. Юк, булар шау-шу көләләр икенче катта. 1 шыптым булар. 2 Әти без җыябыз әти. Чөнки алар беләләр, 3 дигәс нәрсә буласын. Татарстанда күп балалы гаиләләр саны арта. 10 ел элек 24 мең булса, хәзер 56 мең тирәсе. Республикада танылган күп балалы әтиләр арасында Татарстан рәисе хакимияте җитәкчесе Әзгат Сәфәров, цифрлаштыру министры Айрат Хайруллин, автоинспекция башлыгы Рөстәм Гарипов, сәламәтлек саклау министры Марсель Миңнуллин, спорт министры Владимир Леонов, юстиция министры Рөстәм Захидуллин, Түбән Кама районы башлыгы Рамил Муллин бар. Алар ишәр бала тәрбияли. Авыл хуҗалыгы министры Марат Җаббаров, Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллиннар 4 бала әтисе, сәнәгать министры Олег Коробченко 5 тапкыр әти булган. 20 октября это не только день отца, это еще и день рождения моего отца. Быел әтиләр көне минем әтиемнең туган көненә туры килә. Бездә икеләтә бәйрәм булачак. Әти минем өчен горурлык, нык терәк. Анда чын иратка хас булган бөтен сыйфатлар бар. Янына килеп бөтен моңзарымны сөйли алам, күз яшьләремнән дә уя алмыйм. Ә ул тынычландыра, кирәк вакытта нык сүзен дә әйтә. Әтиемне туган көн белән котлыйм. 8 март булсын, теге әни көне булсын, хатын-кызларга кагылышлы көннәр бик күп. Хәтта Коръәни Кәримдә дә хатын-кызлар турында аерым сура, Ниса сурасы бар.
Мариям сурасы бар, ирләр сурасы юк. Читтән караганда ул гади генә әйбер кебек, бөтен эшләр әни өстендә дип уйлыйлар, ләкин әти эше дә бик авыр. Алар бит губ шикелле. Сиңа карап, алар үзләренең характерларын чыныктыралар, синең шикелле булып үсәләр. Син телисеңме, теләмисеңме, алар бар сине күбрәк сиңа карап, шулай дип сиңа ашарга тырыша инде. Әйбәтле, ашка, тырышып, укы. Адымнар мәктәбе директоры Айдар Шәмсетдинов шын мәгънәсендә күп балалы әти. Үзенеке эш булса, ул җитәкләгән мәктәптә 4000-нән артык бала укый. Менә безнең әнибез, мәсәлән, шушы мәктәп собраниеләренә, ата-аналар җыелышына йөргәне бер кайчан да булмады. Һәр вакытта иң актив катнашучы гаиләдә кеше ул ата иде. Ул һәр вакытта менә шундый күтәренке күңелле, тормыштан канәгать булып яшәүче кеше ул. Бәлкем менә аның әлбәттә менә шундый дөньяга карашы ул балаларына да күчкәндер. Тыштан кырыс күренсәләр дә җылы кочакны жәлләмиләр. Аларга да бала йөрәк парасы. Дәүләт советы депутаты 3 тапкыр контракт төзеп, махсус хәрби операциядә 6 ай булып кайткан Эдуард Шәрәфиев 4 бала әтисе. 3 кызы, 1 улы бар. 8 яшендә ятим калган Ират бала чагыннан ук ишле гаилә турында хыялланган. Сам с детства сирота, 8. Гаиләдә мин өлкән бала, энем, сеңлем бар. Аларга булдыра алганча әти-әни җылысын бирергә тырыштым. Шуңа бала чагымны артык хәтерләмим дә. Вакытта үз гаиләмне булдырасым килде. Мин бик теләпчән әти булсам да, балаларымны яратам, шуңа СВОга китү теләге тугандыр миндә. Әтиләр бит киләчәкне кайгыртып яши. 4 бала икән, димәк, җаваплылык та 4 тапкырга артык. Россиянең җәмәгатьчелек фикерен өйрәнү үзәге уздырган сораштыруда әти тәрбияләгән иң төп сыйфат нинди дип сорагач, 22% кеше батырлык дип җавап биргән, тәртип 21, гаделлек 12%. Димәк, гаиләдә әти хакы шушы эш багынадан һәм баланың әти хакын хаклавыннан тора. Әти миңа җырлар өйрәтә. Бу җыр аңа бүләк булсын. Киләле иделнең җиле, юлларга чәчәкләр сибәле. Алия Хәйретдинова, Данил Филатов, Адымнар. Атнаның гыйбрәтле хәлләре, сабаклары һәм тормышыбызга юморлы караш кодак сәхифәсендә сүзне Данил Сәфаровка тапшырам. Исәнмесез. Өегездә җылымы, ә Иркутскида шәхси йортларда бик үк җылы түгел икән. Халык җыенында җирле түрә аварияләрнең еш булуын әйткән. Шуңа күрә һәр кеше үз өендә резерв җылыткыч булдырырга тиеш дигән. Әйтик, генератор яки мич кебек. Беспечность буды, ваемсызлык татарча әйткәндә. Беспечность сүзе үзе үк без печи дигәннән барлыкка килгән ди түрә. Но без печи жить это термин такой беспечность. Түрәнең бу сүзләреннән соң халык күңелендә җылы булып киткәндер. Игә кайтып барганда уйлаганнардыр инде. Карале, беспечность сүзе без печи дигәннән чыккан бит, ничек моңарчы башыбызга килмәгән. Булай ваемсыз йөреп булмас. Гламур каминнар бер читтә торсын. Даешь, понимаешь, обимишен. И все сгорело. Примерно во сколько это все произошло? Минут 10, 15, минут 5, 10, 5, 4, 5, 10, 5 утра. Табибларның ранкларын тиздән шалбар төсенә карап белә алырбыз ахры. Россиянең сәламәтлек саклау министры шундый күрсәтмә чыгарган. Әйтик, җитәкчеләр куе зәңгәр, табиблар куе яшел, шәфкать туташлары шәмәхә, административ персонал зәңгәр су шалбардан йөрергә тиеш. Ты чьих будешь? Бик уңайлы бит әле бу, слушай. Утырасың коридорда, су буе чират. Мне только спросить диючеләр белән талашкан арада кабинеттан ак халатлы бер кеше чыга, ә шалбары төсле. Син тиз генә кесәңнән шпаргалкаңны чыгарасың да, моның кем икәнен белеп, артыннан чабасың. Могу я видеть прокурора? Можете. Где у нас прокурор? В 6-й палате, где раньше Наполеон был. Илнең кайбер төбәкләрендә инде карлар яуды. Әмма андагылар җәй белән хушлашырга ашыкмый, анда әле пешән өсте. Әйтик, Абакан, Омск, Магнитогорск якларында ак кар астыннан юл читендәге чирәмне чабып йөрүчеләрне күргәннәр бу атнада. Дорожная служба осваивает бюджет. Юлларны без катырганчы М11 дип аталган Мәскәү-Санкт-Петербург трассасында музыкаль разметка ясаганнар. Билгеле бер тизлек белән барганда тәгәрмәч астыннан таныш ки ишетергә мөмкин. Я угадаю мелодию с 6 нот. Угадывайте.
Төп мақсат куркынычсызлык ди проектның авторлары. Йокымсырап барган шоферны уятып җибәрү, яки хатыны төртеп уята инде. Карале, син дә ишеттеңме моны дип. Безнең дә бар түләүле М12 трассасы. Монда да эшләмәкче булалар дип ишеттем. Монда әле татар җырчыларыннан ротация өчен акча да алырга була. Безнең бүгенге тапшыруыбыз тәмам. Бер атнадан Шимбә кичендә очрашырбыз. Исән сау булыгыз.